Ham devam etmez. Piyamber Rabbı sallallahu aleyhi ve sellem etti. Men şahide en la ilahe illallah dekhal el cenne. Kim de kim? Kim de kim Allah'tan başka ibadetke layık buluşu zat yok deyip şahedet getirse cennetke kereşek dedi Piyamber Rabbı sallallahu aleyhi ve sellem. Biz böyle bir zeyime. Bu hadiske kalmayın. Ee, Bart ikisini isizge biz biz? а анна салават әйтергә тиеш бусы. Ягъни саллаллаһу алейхи ва саллям дип шин ки пигамбәрәбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтт: "Ким минем турда иштейкән, миңа салават кертмәсә, миңа салават әйтмәсә, ул иң соран кышы булур" диде. Ан шуңа күра без пигамбәрәбезне яң ишетсәк, нәрсә саллаллаһу алейхи ва саллям дип әйтабыз. Һәм ул әйтт: "Пигамбәрәбез саллаллаһу алейхи ва саллям Кем дә кем Аллаһтан башка гыйбәткә лайык булучы зат юк дип шахадат китерсә, дәннәткә керәчәк. Әлбәттә монда сүз бармый. Сүз бармый бер мәҗлискә, мәсәлән, никахка килгәндән соң, мулла әйткәндән соң, "Әйт кызым, ла илаһа илляллаһ" дип әйткәндән соң, бу сүзнең мәгънәсен дә аңламыйча, төшенмичә, "Ла илаһа илляллаһ" дип әйткән кеше турында сүз бармый. Бу әйтәнгә файда китермәячәк. Кем турында сүз Кем бу сүзләрнең мәгънәсен аңла. Мәгънәсен аңла. Ишанып, йөрәге белән ишанып, инанып, кабул итеп, буйсынып, инкар итмише һәм шушы сүзләр белән яшәсе, димәк бу сүз анга иншаллаһ. Файда китерәчәк. Димәк, ла илаһә илләллаһның мәгънәсен инде булды. Аллаһтан башка гыйбрәткә лайык булушы бір ниндей, бір нәрседе, бір ниндей затта ёк. Ангады ғызда?